Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Көңілләрігіз мотор гүлләр болып шәшәк атсын, йөрәкләрігіз сөю наздан тулып тұрсын, хыялларыгыз үзегез үміт иткәнгә караганда да, көткәнегезгә караганда да молырақ болып тормышка ашсын. Көзнең мотор көннәре сезгә көтелмәгән сөенечләр, яхшы хәбәрләр, кабатланмас мизгелләр, күтәренке кәеф бүләк итсен. Саулармысыз, хөрмәтләребез, вәт теләп тә карадым. Шатланыгыз, чөнки яңа көн туды, чөнки яңа таң атты. Яңа көн ул яңа мөмкинлекләр, яңа кичерешләр. 2 сәгать дәвамында сезгә яңа кичерешләр бүләк итәргә тырышучы Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм алып баручылары Алмаз Гәрәев, Ләйсән Хөснуллина булырлар. Безнең яшь чактагы балачакта әти-әни үлгәч инде аларның әйберләрен без сакларга булдык. Сара апа Вәлиуллина истәлегенә багышланган Шүпәле районы Яңа Ишле авылында урнашкан музей белән танышырбыз. Яшәү дәврендә ул 400 җыр яза, 18 спектакльгә музыка иҗат итә. Милли музыкада яңа жанрлар, танго, фокстрот, блюзларны ача. Татар композиторы, җырчы, актриса Сара Садыкова исемен йөрткән урамга юл алырбыз. Кызыл дөнья сәхифәсендә Азияның көньяк чыгышы иле Лаос республикасына барырбыз. Бүген монда Будданың җиргә әйләнеп кайту көнен билгеләп үтәләр. Татарстан Республикасының үзәк өлешендә урнашкан Татарстанның балык бистәсе Питрәч, Спас, Алексеевск районнары һәм Казан шәһәре белән чиктәш булган районга сәяхәткә барып кайтыйк әле. Аның лаеш икәнен барыгыз да аңлагансыздыр. Районның тарихи тамырлары тирәнгә киткән. Ватаныбыз горурлыгы булган исемнәр аның ел язмасына керә. Мәсәлән, күренекле язучы, шагыйрь һәм дәүләт эшлеклесе Гавриил Романович Державин лаеш җирлегендә туган. Район территориясында безнең көнгә караган 27 архитектура һәйкәле бар. Бөек Ватан сугышы елларында Лаеш районында Мәскәү, Ленинград, Белоруссия һәм башка җирләрдән эвакуацияләнгән кешеләрне урнаштыралар. Лаеш җирендә руслар, татарлар, башкортлар, чуашлар һәм башка милләт вәкилләре дус, тату яши. Болгар җимерелгәч, Лаеш бабай аруы белән кимәләргә утырып, шушы якка чыккан. Шулман буеның матурлыгы гына түгел, дошманнан ышыкланыр өчен дә җайлы булуы да җәлеп иткән аны. Бер легенда буенча, Лаешның барлыкка килүе әнә шулайрак. Лаеш районы территориясендә кешеләр бик борынгыдан яшәгән. Бу урында Имәнкискә культурасын искә төшермәй мөмкин түгел. Имәнкискәнең тарихы ул искиткеч кызыклы тарих. Аның исеме хәзер археологиядә бар. Имәнкискә культурасы дип кергән. Һәм менә безнең музейда саклана таш гасыр чорының эш кораллары. Мин укыттым тарихны, борынгы заман тарихындагы таш эш кораллары минем музейда бар. Нәкъ шулар. Димәк, инде бу таш гасырында ук монда кеше яшәгән дигән сүз бит инде. Менә инде борынгы тарих. Миңлесөрүр ханым Имәнкискә тарихын менә шушы музейга туплаган. Бер авыл музеенда борынгыдан борынгырак экспонатлар. Гавриил Державин исемен йөртүче Лаеш төбәге музеена килеп керсәң, шушы якның гына түгел, гомумән кешелек тарихын өйрәнергә мөмкин. Иван IV, когда пришел завоевывать Казань, в 1552 году все-таки завоевал с 4-го раза, и спустя 5 лет, в 1550 Иван Грозный Казанны яулап алганнан соң 5 ел үткәч, Кама буенда шикне саклар өчен ныгытма төзелә. Һәм анда рус гаскәриләре укчыларын күчерәләр. Булачак Лаеш шәһәренең тарихы шуннан башлана. И именно от них и пошел город Лаишево, Лаишевский район. Безнең авыл Казаннан 60 километрда. Иван Грозный басып алганнан соң Татарстанны бит указ була. Казаннан радиуста 60 километрда татар авылы тиеш түгел. Без калганбыз татар авылы булып. 59да калганбыз. Бездән соң Полянка тагы рус авылы. Ни өчен калганбыз? Безнең авылда гомердән менә шу авыл башында гына кете авыл башында 2 гаилә урыс гаиләсе яшәгән. Татарларга тимәгәннәр, алар балаларны татарча укыганнар, шуна татарча сөйләшкәннәр. Менә шушы 2 гаиләгә килеп килгән миссионерлар беренче. Аларны ипи-тоз белән, пишмакта иконлар белән каршы алалар. Һәм монда урыслар яши дип узатып калалар. Менә безнең авылда татар дип саклап калганнар, шундый риваять бар менә шундый. 1920 елга кадәр Лаеш өязе, аннан Лаеш кантоны, 1927 елның 14 февралендә Лаеш районы булып оеша. Кыршылык, яшелчә, терлекчелек, җәнлек үрчетү, балык заводы, крахмал ярмасы заводы, Лаеш урманчылыгы. 30-нчы елларда Лаеш бөтен яклап күтәрелеп китә. Очень много птицефабрик. Они начали образовываться уже в начале 20 века.
Куйбышев сусаклагычы төзелгәч, районның 3/1 өлеше су астында кала. Лаешның әнә шундый тарихы да бар. 17 авыл халкын башка авылларга күчерәләр. Лаеш районы территориясендә 1960 елдан тыюлык дип игълан ителгән урыннар бар. Идел-Кама тыюлыгының Саралан өлеше. Хәзер Лаеш күпләр өчен әнә шул табигаты белән дә мавыктыргыч. Әле синең энем Лаеш шулпасы эчкәне юк дигән әйтем генә дә ни тора бит. Тормышыбызга фотога төшү дигән бер шир үтеп керде. Туй, туган көн, никах һәм башка бәйрәмнәрне фотосурәтләр аша тарихка кертеп калдырырга тырышабыз. Бу бер хәләле, әмнә яңа күлмәк алу вакыйгасын. Бүген нәрсә ашаганны, эчкәнне төшереп барып, социаль челтәрләргә куярга да гадәтләндек. Шулай итеп, күпләп фотога төшерү заманында яшибез. Каяле киләле. Берне сугылып алыйк әле. Тукта берәр фильтр куя әле син анда. Юк, инде фильтрлар сыгына. Миндә юган диюләр. Фильтрларсыз төшерергә безгә фотограф өйрәтәчәк, аның киңәшләренә күз салыйк әле. Алсу, син белмем буенча үзең кем? Мин бухгалтер. Әмма дә ләкин хәзерге вакытта фотограф буларак эшлим. Синең бу хыялың күптәнге хыял идеме, фотограф булу? Әйе, мин инде кичкенә вакыттан фотограф булырга хыялланган идем, фотоаппарат турында хыялланган идем. Һәм инде 18 яшьтә мин үземә фотоаппарат алырга булды. Минем хыялым чынга ашты, мин дә бик шат. Син менә бу матурлыкны ничек күрәсең? Камера ашамы, әллә баштан үз күзләрең белән күрәсеңме? Әлбәттә, үз күзләрем белән. Кайвакыт барганда минем күзләрем белән мин аларны төшереп алам, шул кадрларны һәм инде фотоаппарат аша шуны чыгарам ничектер күңелемнән, күзләремнән. Синең матур фотографиялар ясарга нәрсә илһамландыра? Чынлыкта мине бик күп әйберләр илһамландырырга мөмкин. Ул да булса, мәсәлән, музыка тыңлаганда берәр нинди илһамландыра торган җыр, һәм инде минем күз алдыма ниндидер сурәт килә. Һәм мин ул сурәтне башымнан алып, чынлыкка ашырга телим. Мәсәлән, чит ил фотографлар илһамландыра, аларның эшләре, бүтән фотографлар эшләре илһамландырырга мөмкин. Кешеләр Ел фасылларына килгәндә син кайсысын үз итәсең? Күңелеңә кайсысы хуш килә? Бөтен ел фасоннары да алар чынлыкта бик матур. Әмма дә ләкин миңа күбрәк көз ошый, көзне төшерергә, чөнки монда бөтен матур төсләр җыелган бу ел фасонында. Һәм инде җәйне яратам, чөнки урамда рәхәтләнеп төшерергә мөмкинсең. Көз көне паркларга чыксам, бөтен җирдә дә фотосессия бара. Менә монда кызлар иренмичә алмалар, кәрзиннәр, шулай кабаклар да алып килгәннәр. Алсу, мине шундый кызык кына идея башка килде. Әйдәгез әле бергәләшеп, эксперимент рәвешендә тиз генә фотосъемка ясап алабыз. Син безгә үзеңнең лайфхакларыңны сөйләрсең. Әйдә, әлбәттә. Миңа килгән клиентларымны фотосессияларда миннән оялмаска, узган кешеләрдән оялып тормаска сорыйм. Үзеңне тормышта кебек хис итәргә кирәк чынлыкта. Кулыңны билгә куй. Ага, елмаерга онытма. Кулыңны чәчеңгә куя аласың. Ага, менә шулай. Ага. Фотограф профессиясы бүгенге көндә дә бик актуаль булып кала, чөнки һәр вакыт кешеләр үзләренең тормышларын, яшьякларын истә калдырасылары килә. Шул мизгелләрне фотосурәттә калдырып, яшь исләрне төшереп утырырга мөмкиннәр. Бу бит могҗиза, шулай бит. Син бүгенге көндә нинди съемкалар белән шөгыльләнәсең? Мин бик күп съемкалар белән шөгыльләнәм. Ул да булса русча әйтмешли инде индивидуаль гаилә съемкалары, аеруча мин никахлар төшерергә яратам, чөнки ул ниндидер үзенчә сихри мәҗлес. Анда инде менә ике кешенең мәхәббәте. Әйе, аны күрсәтергә кирәк. Һәм инде гади love story-лар, әлбәттә мәхәббәт турында, балаларны төшерергә бик тә яратам. Алар шундый ихлас күңелләре белән фотосурәттә төшәләр.
Ешінен де балаларға нәрсәдір эшләргә кушарга ярамый диләр. Чөнки кушкан сайын алар югалалар, булай үзләренә ирек бирсәң, алар рәхәтләнеп төшәләр. Дөрес әйтәсең, Ләйсән. Шулай. Һәм инде иң мөһиме, фотограф булырга хыялланган кешеләрдә нинди сыйфатлар булырга тиеш? Миңа калса, иң беренче ул түземлек булырга тиеш. Икенчесе инде ул үз эшеңне ярату, әлбәттә инде ничек ансыз булмый. Һәм инде өченчесе ул һаман сайын илһамланып йөрергә кирәк. Миңа калса шулай. Фотога төшәргә ирәндек, хәзер әлеге фотоларны сүрәт дип аталган бәйгегә җибәрсәк тә була. Әлеге бәйгедә катнашу ысулларын әлеге проектның җитәкчесе студиябызга кунакка килгән Әдилә Фаттахова сөйләр. Әдилә, саумсыз, хош килдегез. Саумсыз. Сүрәт. Сүрәт дип аталган фотопроект бит инде ул. Ниндирәк проект ул? Тамашачыларга сөйләп китегез әле. Бу проект инде быел икенче кат үткәрелә. Ул да яшьләр өчен үткәрелә торган конкурс. Бу конкурста 14 яшьтән алып 35 яшькә хәтле һәрбер теләгән кеше гаризасын бирә ала. Гаризаларны без 23 октябрьгә хәтле reaktor.ru/сүрәт сайтында кабул итәбез. reaktor.ru/сүрәт. Сүрәт дип язсагыз да беренче ссылка буенча чыгачак ул интернетче. Аңлашылды. Һәрбер конкурс әлбәттә ниндер максатка таяна, яки шул максатны эзәрлекли. Сезнекенең максаты? Без инде бу конкурста фотолар аша үзебезнең республикада булган өлкәләрнең муниципаль образованияларның үзенчәлеген, матурлыгын күрсәтәсебез килә. Быел шушы конкурс 5 номинация буенча үтәчәк. Беренчесе ретро-архитектура дип атала. Бу номинациядә без үзебезнең фотоларыбыз аша, мәсәлән, берәр нинди төзекләндергеч әйберләрне, инде урамнарны элек ничек булган, хәзерге вакытта нинди рәвештә икән күрсәтәбез. Икенче номинация ул йөзләр, лица дип атала. Бу номинациядә кешеләр фото аша, як портрет фотосы аша үзләренең әби-бабаларын да кайчан да күрсәтәләр, кайчан да үзебезнең милләтебезнең үзенчәлеген күрсәтәләр. Бәлки алар милли киемдә булырга мөмкиннәр, бәлки милли киемдә булмаса да үзенчәлекле хас булган шундый йөз төзелешен күрсәтәләр дип әйтәсем килә. Тагын бер номинация ул культура, мәдәният дип атала. Бу номинациядә инде үзебезнең гореф-гадәтләребезне күрсәтсәк була, яки дә булса берәр нинди үз гаиләсенә генә хас булган үзенчәлекләрне күрсәтсәләр була. Тагын бер номинация ул Малая Родина дип атала, туган як. Бу номинацияны быелдан гына кертергә булдык, чөнки дә пейзажлар төшерүче кешеләр дә бар, үзләренең йортларын, үзләренең туган якларын төшерергә яраткан кешеләр бар, шулар өчен керттек шушы номинацияны. Һәм бишенчесе цифровая фотография дип атала. Бусы үзенчәлекле юнәлеш дип әйтер. Быел гына шулай кертелгән, быел инде цифровизация елы дип әйтелгән. Шуңа күрә бу номинациядә төп фон итеп төп итеп фото алына, һәм дә инде булса шул фотоны төрле фотошоп беләнме, анда булса ниндидер рәсемнәр беләнме, шундый цифровой технологиялар кулланып үзенчәлекле итеп ясала торган. Менә сез 5 номинацияны санадыгыз, яшь чикләүләрне әйттегез, 14-тән 35-кә хәтлек. Фотога төшерелгән әйбер конкурста да катнашамы, яки фотога төшерүче генә катнашамы? Фотода төшерелгән әйбердә төшерүче дә катнаша дип әйтәм, чөнки шушы фотоларны биргәчтән соң, җибәргәчтән соң инде катнашучы җиңеп чыга икән, ул да булса групповой выставка дип әйтик, инде шул выставкада катнаша алачак. Ул выставка үзебезнең Казан шәһәрендә үтәчәк. Үткән ел ул Московский культур центрында үткән, быел әйтеп бетерә алмыйм кайда икән. Әлегә сер. Әлбәттә, һәм шушы конкурста аларның эшләре катнаша, һәм алар инде үзләренең туганнарына, бәлки дусларына әйтеп, шу выставкаларга да килеп күрсәтә алачаклар. Һәр кеше бер генә гариза бирә алмый, берничә гариза бирә ала, әмма дә ләкин аның эше бер номинация, бер юнәлеш буенча гына катнаша ала. Мәсәлән, мин Адилә кебек үземнең эшемне берничә номинацияга бирә алам, ләкин дә алар төрле булырга тиеш. Кемнәр бәяләячәк әлеге фоторәсемнәрне? Бу рәсемнәрне профессиональ фотографлар бәяләячәк. Аларның күпчелеге инде безнең шәһәребездән, аннарсын да культура һәм искусствода арт юнәлеш буенча эшли торган белгечләр бәяли алачак. Без һәр яклап ничек һәм нәрсәләр белән катнашырга кирәк икән белдек. Катнашучылар бит инде конкурс булгач, әлбәттә, анда җиңүчеләргә бүленәдер. Аларны нинди бүләк көтә? Җиңүчеләрнең әлбәттә инде выставкада катнашу көтә, һәм дә булса аларга
цифровой техника кибетіне сертификатлар болашақ. Һәр бір номинация. Қоялылайсен. Мен сені фотоға түсіріп, жоқ, мен сені қар, тегі езілер деген. Сен ішле. Бәлки жеңіп те шығарсың. Езілер деген номинацияға жіберем. Мұнда я сен жеңесің, я мен жеңемін де. Икімізге де бөлі болмаймыз, ол бөлекті. Ансыз нешік сөйлешесіз, енді нешік келешесіз, бұнда көпшілігі сізге бөлек болыр деп айта алам, чөнки сіздің ішіңіз була бит инде кеше модель әйе, әлбәттә, аның эше дә хас, аның эше дә бик мөһим, ләкин дә булса фотоны инде финал рәвешкә диммесең инде төшергән кеше җиткерә. Ул үзенең цветокоррекцияларын кулланып, төсләрен туры китереп ясый. Шуңа күрә шул кеше җиңүче булачак. Ул бер генә фото җибәрми бит инде, ул бер номинация, берничә фотография җибәргә мөмкин. Бер номинациядә бер фотодан алып, 3 фотога хәтле җибәреп була. Әдилә, рәхмәт яусын. Сез хөрмәтле тамашачылар, ашыгыз сурәт дип җыйсагыз, аның юллау адресы шундук сезгә мәгълүм булачак. Һәм үзегезнең матур фотоларыгызны юллап җиңүгә ирешегез. Каранчык әйбәт килеп чыктың. Россиянең үзәк өлешендә алтын көз бер атнага дәвам итәчәк диләр. Бір атна дәвамында рәхәт матур кыз белән хозурлана алачакбыз, ләкин иң төгәл мәгълүмат һава торышы чыгарылышында. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бугелма баулавыздагы Әлмәттә болытлы урыны белән яңгыр 10 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршаллы Алабугада сүрән көн температура 13 градус. Төньякта Актаныш Агржи Менделеевскида болытлы җылылык 12 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балташта явым-төшемнәр көтелми температура 13 градус җылы. Көньяк көнбатышта Булгарбай Шүпрәлдә урыны белән яңгыр 12 градуска кадәр җылыта. Чиста Нурлатмабадышта явым-төшемнәр көтелми 13 градус җылы. Алдагы көннәрдә синоптик хәл үзгәрми. Мәркәзебез Казанда болытлы яңгыр явачак. Температура көндез 12-14 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 82%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз. Көзләр моңсу димә миңа. Көз һәр кешенең күңелендә төрле хисләр уята. Кемдер алтын сары төскә күмелгән бу вакытка ихлас сөенә. Бу айларда үзенә илһам, көч ала. Кемдер көзләрдә сагышка бирелә, хатирәләр дөньясына чума. Ничек кенә булмасын, бу ел фасылы һәр кешенең күңелендә үз урынын таба. Кызгы урманда, паркларда йөрү көч бирә. Кыз төсләре белән хозурланып алыйк. Бу көннәрдә республикабызда урманны саклыйк дип аталган акция узды. Барлыгы 595 гектар мәйданда 2 миллионнан артык үсенте утыртылды. Субханалла, Татарстан буенча акция 130 мәйданда узды. Аңа 20 меңнән артык кеше кушылды. Бу республикабызда узган күркәм акция иде. Без сүзне Гөлинә Харрасовага бирәсебез килә. Ул безне Лаос якларына алып барыр. Бирдә уздырылучы бик кызык бәйрәм белән таныштырыр. Гөлинә, рәхимет сүз сиңа.
Сауадди, ягъни хайырлы көн, хөрмәтле тамашачылар. Булай сәнләшүем очраклы түгел, чөнки бүген миллион филләр корольлеге Азияның көньяк-көнчыгыш иле Лаос Халык Демократик Республикасына юл тотарбыз. Биредә бүген зур бәйрәм. Бон Ок Ханса, ягъни Будданың җиргә әйләнеп кайту көне билгеләп үтелә. 3 ай дәвамында буддизм динендәге монахлар васса тота. Бу безнеңчә ураза кебек. Әмма тыюлар ашау белән бәйле түгел. Бу очракта монахлар җәмгыятьтән читләшә 3 ай дәвамында үзләренең уйлары белән генә янәшә кала. Озак медитацияләр ясый. Кайбер васса тотучылар әлеге периодта шәһәр авылдан читкә китеп, урман тауларда яши. Ит хәмер эчемлекләр тәмәкедән баш тарта. Бүген монахлар янә үз гыйбадәтханәләренә кайта. Халык аларны төрле сыйлар, кием, сәдаха белән каршы ала. Вассаның 3 ай баруы очраклы түгел. Буддизм динендәге ураза чоры яңгыр сезоны белән бер вакытка туры килә икән. Уйларын тәртипкә салып, Худайга якынайган бу кешеләргә татлы бүләкләр, яңа киемнәр бүләк итү гадәте бар. Сәдаканы иртәнге гыйбадәттән соң махсус янчыкларга салып калдырырга мөмкин. Бу көнне Тәңригә барлык теләкләреңне әйтергә кирәк икән. Шунысы кызык, Лаос һәм Мьянмада Бон Ок Ханса, ягъни утлы фестивальне буддизм динен кабул иткәнче үк билгеләп үткәннәр икән. Әмма ул бераз икенчерәк булган Һиндстандагы Дивали бәйрәмен хәтерләткән. Дивали дигәннән бу индуизм бәйрәме быел 24 октябрьгә туры килә. Бон Ок Ханса белән Дивалиның уртак ягы ул ут фестивале үткәрүдер мөгаен. Бүген караңгы төшүгә Лаосның зур калалары буенча утлы парад үтәчәк. Ул гына түгел, шәһәрләр меңләгән утлы лампочкалар, иллюминациялар белән яктыртылачак. Күк йөзенә бер юлы миллионлаган кәгазь фонарьлар җибәреләчәк. Ә халык милли җырларын җырлап, балачактан яраткан көйләренә биячәк. Бу көнне кичен күршеләргә керү гадәте дә бар. Көтелмәгән кунакларга берсе дә үпкәләм икән, гадәте шул.
Әлеге мәдәнияттән ерағырақ болсам да, Бонг оккупансы бәйрәменең үзем өчен бер уңай ягын таптым. Ул уйларыңны, борчуларыңны тәртипкә салыр вакыт җиткәндер. Бер көнгә генә булса да телефоннарны сүндереп, башны җилләтәсе иде. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, рәхмәт яусын, эшең дәвамлы булсын. Без дәвам итәбез. Бодайның каты сортларынан җитештерелгән макарон эшләнмәләре хәзерге заман ритмы аркасында килеп чыккан стресс һәм баш авыртулары белән көрәшергә булыша. Бу әлеге продуктта Б төркеме витаминнары булу белән аңлатыла. Моңсу чакта һәм татлы ризык ашыйсы килгән вакытта тотынып утырыгыз, җәмәгать, бу шаккаттыргыч хәл. Макароннар менә шул токмачлар шоколадны алыштыра ала икән. Чөнки анарда триптофан дигән аминокислота бар, ул серотонинга әйләнә дә кешенең кәефен күтәрә. Ашлы остасы Резидә Хөсәйнова моны бик яхшы белә. Шуңа да безгә макарон ризыгы әзерләргә тәкъдим итә. Кәефне бергәләп күтәрик. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Макаронны без һәрберебез пешерә белә. Ә менә бу ысул белән әле пешергәнегез юктыр. Бик ихтибар белән генә карап торыгыз һәм сезгә ошарды уйлыйм. Аның өчен безгә макарон, кишер, суган, сөт өсте, сарымсак һәм кыздырыр өчен май кирәк булачак һәм инде тоз бырыш. Яшел тәмләткечләр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне без иң беренче суганнан башлыйбыз. Суганны шакмаклап турыйбыз. Табаны мин алдан кыздырырга куйдым. Хәзер анда май салабыз. Менә шулай без инде суганны бакладык. Мин инде зәйтүн майы белән эшләргә яратам. Менә шулай табага май салабыз. Һәм суганыбызны кыздырабыз. Һәм кишеребезне шулай бер угыштан уабыз. Хәзер инде мин монда макаронны салам. Табада шулай янып китмәсен өчен булгатып торабыз. Хәзер без шуңа сөт өстен өстибез. Һәм макарон капланып бетәрлек. Су салабыз. Менә шулай. Карап торабыз инде. Әгәр суы бетеп китсә, тагын да өстәрбез. Игездә нинди тәмләткечләр бар, шуны сибеп җибәрәбез. Тоз өстибез. Һәм тиелгән бырыш өстәп җибәрәбез. Менә инде безнең макароныбыз шундый кайный башлады. Хәзер капкач белән ябабыз һәм сүрән утта макарон әзерләгәнчә пешерәбез. Менә инде безнең макароныбыз шундый әзер булды, субханалла. Сарымсак бер тырнак салам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә хөрмәтле тамашачыларым, макарон, кишер, суган һәм сөт өсте белән пешкән ризыгыбыз әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһы Тәгалә сезгә исәнлек, саулык биреп, матур тормышларда гына яшәргә насыйп итсен. Татар сүзе 3-нче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә гаризалар кабул итү дәвам итә. Премиаль фонд шактый гына саллы 1 миллион сум. Чыгышлар проза һәм шигърият номинацияларында бәяләнәчәк. Яшь чикләве гомумән юк. Гаризалар 31 октябрьгә кадәр кабул ителә. Димәк, сез дә әле катнашырга өлгерәсез дигән сүз. Шуңа күрә үзегезнең төшерелгән видеоларыгызны һәм анкетагызны ТНВ Татар сүзе @mail.ru почтасына юл яласыз. Тулырак мәгълүмат ТНВ.ру сайтында. Әлеге бәйге турында тулырак
һәм тәфсилләбрәк сөйләшер өчен студиябызга кунак шакырдык. Ул хезмәттәшебез Шаян ТВ каналының пиары бүлегече хезмәткәре һәм шулай ук алып баручысы Әдилә Биктимирова. Әдилә, сәлам, хош килдең. Хәерле көн. Әдилә, менә татар сүзе бәйгесе күптән башланды бит инде. Менә бүгенге көндә инде күпме халык катнашырга теләк белдерде? Якынча саннар билгелеме? Әлегә чыннан да безнең оештыру комитеты бик кызу ритмда эшли, чөнки көз җитүгә инде бакча эшләре беткәч күрәсең, халык тагын да активлашты һәм гаризаларын юллый башлады. Бүгенге көндә йөзләгән гаризалар бар, төгәл саны инде октябрьнең 31 көнендә билгеле булачак. Инде шул көндә без төгәл санны әйтербез, нихәтле заявка, нихәтле гариза кабул иткәнебезне. Үзең катнаштың. Катнашыр идем дә, бик катнашыр идем. Менә гомумән яшь саны да шикләнмәгән, географиясы да шикләнмәгән. Әмма менә ТНВ хезмәткәрләренә катнашырга мөмкин түгел икән әлеге бәйгедә нигезләмә буенча һәм шуңа да күрә катнашу мөмкин түгел минем һәм сезнең өчен дә шулай ук. Мин дә катнашырмын дип өметләнеп утырайм, булмады булай булгач. Әйдәгезчә кемнәр катнаша шуларын сана? Әйтеп киткәнемчә, бу бәйгенең кылачлары бик киң. Ул халыкара бәйге, шуңа күрә безнең милләттәшләребез кайсы гына төбәктә, кайсы гына илдә яшәмәсә, видео язманы юллый ала һәм шунысы да мөһим, яшь шикләве бөтенләй юк. Ягъни теләсә кайсы яшь категориясына керүче вәкилләр, безнең милләттәшләребез әлеге бәйгедә катнаша ала. Профессионаллар шулай ук аерым категориягә бүленгән һәм тагын бер кызыклы номинация бар. Өстәвенә бит менә шуңа бәйләнәс килә, Татарстан гына түгел, Россия гына да түгел. Бу дөнья күләм татарлар арасындагы бәйге булып чыга. Нәкъ шулай. Кайсы төбәкләрдән килде гаризалар? Халыкара статусында шулай Казакстаннан да алабыз, безнең Европада яшәүче милләттәшләребездән дә гаризалар килә бара, шуңа күрә без тагын да көтәбез. Әйтәм, кая гына яшәмәсеннәр, әлеге гаризалар кабул ителергә мөмкин. Шулай да күбрәк кеше шигырь юллыймы? Әйе, менә шунысы бар. Менә хәзер без гаризаларны караганда күрәбез, шигырьләр юлаучылар чыннан да күбрәк. Шулай ук үз шигырен, үз әсәрен язучылар да шактый күп. Инде прозага килгәндә аларның саны әз генә кимрәк, менә серләрен дә ачып куям, ягъни прозага юласагыз тагын да бәлки отышлырак булыр дип беләм. Профессионалларга килгәндә шулай төрле жанрларда юллыйлар, прозада, шигърият барысы да керә әлеге категориягә. Бүгенге көндә менә яшь шикләү юк дидегез. Бүгенге көндә иң яшь һәм иң олы катнашучы билгелеме әле? Әлеге серләрне әйтәмеш без, бәлки гомумән статистиканы алганда, инде гаризаларны кабул иткәч барысында ачырбыз, сөйләрбез, кайбер гаризаларны без шулай безнең социаль шелтәләрдә дә күрсәтәбез, ягъни ничегрәк безнең милләттәшләребез, безнең дусларыбыз әлеге гаризаларны юллый, ниндирәк шигырьләр, ниндирәк әсәрләрне сайлап алганын күрергә мөмкин, шулай безнең социаль шелтәләрдә дә. Менә номинация дибез, шигырь, проза дидек шулай бит. Анда мәсьәләләре дә керә шулай. Менә профессионал дибез, балалар дибез. Менә шул бүленүләрне төгәл әйтсәк иде. Балалар аерыммы, профессионаллар аерыммы, яки бөтенесе бергәме? Әлбәттә, аның турында да әйтеп китәргә кирәк. Жюри эшләрне бәяләгәндә инде төрле яшь категориялар буенча бәяләячәк аларны. Ул да булса 10 яшькә кадәр балалар, әйе. Кызмы, егетме ансы айырмасы? Ансы айырмасы юк, 10 яшькә кадәр балалар. Соңнан инде 11 яшьтән 17 яшькә кадәр балалар һәм 18 яшьтән өлкәнрәк. Анда инде ул яшь категориясе, үзегез дә аңлыйсыз, бик киң, бик зур. Шуңа күрә катнашырга мөмкин. Профессионаллар аерым категориядә бәяләнә, алар шулай ук 18 яшьтән генә булырга мөмкин һәм инде 18 яшьтән өлкәнрәк шулай ук үз шигырьләрен дә юлларга мөмкин. 5 номинация димәк. Кем бәяләячәк? Жюри әгъзаларына да тукталып китик әле. Мөхтәрәм жюри әгъзалары әлбәттә әлеге эшләрне бәяләячәк. Алар арасында танылган шәхесләр, Ркаил Абайзайдулла, әлеге жюриның рәисе, шулай ук Рәзил Абывәлиев тә булачак, Луара Шакирҗан, Гүзәл Сәгыйтова һәм башка бик күп шәхесләр әлеге эшләрне бәяләячәк һәм үзләренең мәртәбәле фикерләрен белдерәчәк. 31 хәтлек гаризалар кабул ителә. Аны шулай ук ТНВ татар сүзе дигән
адрес буйлап юлдыйсы шулай бит? Нәк шулай. Һәм инде без һәрвакыт элемтәдә торабыз безнең тамашачылар белән, катнашырга теләк белдерүчеләр белән. Алар шундый фикер белдерделәр, ягъни ничек тә булса сезнең белән тагын да җиңелрәк элемтәгә керергә мөмкинме? Шуңа да күрә без WhatsApp номерын булдырдык. Әлеге номерны shayantv.ru һәм шулай ук tnv.ru сайтларында күрергә мөмкин. Һәм теләсә нинди сорау булса, теләсә нинди тәкъдим булса, аларның барысында шулай WhatsApp номеры аша юлларга мөмкин. Бик тиз барыбыз да хәзер смартфоннар белән җиңел хәл итәбез, шуңа күрә WhatsApp номерын да кулланырга мөмкин. ШНТВ телеканалының пиар белгече, шулай ук алып баручы Әдилә белән саубуллашып, татар сүзенә багышланган ролик карарбыз. Татар тарихы белгече, галим, педагог Искәндәр Аязылы Гыйләҗев Татар энциклопедиясе институты директоры да әле ул. Чираттагы видеоязмабыз Искәндәр абый хакында. Искәндәр абыйның 90-нан артык фәнни хезмәте, 3 монографиясе басылып чыга. Ул археографик экспедицияләрдә катнашып килә. Һәм җитәкчелектә итә. 2 тапкыр Германиядә фәнни стажировкада була, мәктәпләр өчен тарих буенча дәреслекләр яза. Татар тел язмышына караган публицистик мәкаләләр бастыра. Чыгышлар ясый. Акыллы кеше белән аралашуы да, аның сөйләгәнне тыңлап отыруы да җанга рәхәт. Эрих Мария Ремарк, немец язучысы, бик зур урын алып тора минем тормышымда, хәзер дә бүгенге көнгә кадәр. Бик яратам Ильф Петров. Менә яратам нишесең инде, гына кемдер әйтер, бит инде Маугып укый торган шундый бер нигә әдәбият, җиңел әдәбияты. Ләкин менә мин шунысына гаҗәпләнәм. Ильф һәм Петровның китапларында кайбер фикерләрендә ниндидер икенче, өченче мәгънә ята. Менә шуңа күрә игътибарны кыралар. Алар теге рус телен шундый теге яхшы сыйфатлы рәвештә аңлаганнар һәм җиткерергә теләгәннәр. Yesterday, Beatles, all my troubles seem so far away. Америка фильмларынан бик яратам, артистлардан яратам, мәсәлән, Дастин Хоффманны бик яратам, Роберт Де Нироны.
Безнекілерден Ворошиловский стрелокна. Çünkü әти біздің Михаил Ульяновны бик яратадыр, бүйік артист деп санайды. Һәм чыннан ул бүйік артист, бигрәк тә шушы рольдә үзенең соңгы рольләрендә үзенең бүйеклеген тагын бер кат раслады. Человек дождя бик ошаган заманда. Бик мощный фильм, әлбәттә. Побег из Шоушенка дигән фильм бар бит, Америка фильм. Мин уйлап куйам, әтигә бу тема бик кызык булыр иде, әти бик кызыксынып карар иде бу фильмны дип. Экзамен для меня всегда праздник, профессор. Похвально. Совет комедияларын үлеп яратам. Яттан беләм, ләкин бүгенге көнгә кадәр комедия жанрында алардан да яхшырак фильмнар, операция Кавказская пленница, Бриллиант дурака, Иван Васильевич меняет профессию, һәм башкалар. Профессор, конечно, лопух, но аппаратура при нем. Как слышно, как слышно меня. 12 урындык романын алман телендә укыдым. Махсус чагыштырып. Чөнки мин ул текстны русча бик яхшы беләм. Менә нәрсә мине гаҗәпләндерде? Төгәл тәрҗемә. Бөтенесе минемчә бик оста тәрҗемә ителгән, ләкин югалган бөтен ние. Матурлыгы, ниндидер гаҗәп, ниндидер ике мәгънәле юморлары, бөтен нәрсә югалган юк. Рус язучыларының мин бик яратам, мәсәлән, Лермонтовның прозасын заманында бик яратып укыйдым һәм хәзер дә кайвакыт. Пушкинның прозасын яратам, афган музыкасын бик яратам, түрк музыкасын кайвакыт бөтенсен булмаса да. Тарковский фильмларын бик яратадыр. Мин аларны аңламыйдыр. Аны карау өчен алар ничек сихерле ниндер фильмнар иде. Һәм «Зеркало» яки мин аны ничә тапкыр карагандыр ул фильмны. Яки Андрей Рублевның берничә тапкыр караган. Ул башына суккан шикелле бу кинодан чыгасың, аңлап бетермәсәң дә барыбер ниндидер кызык бер Солярис исә. Татар әдәбиятында, 20-нче татар әдәбиятында Амирхан Еники, Мөхәммәд Мәһдиев һәм Аяз Гиләҗевне һичшиксез атамыйча булмый. Чөнки аларда ул табигый, русча әйтсәк, натуральный татар теле, аны су кебек ишәсең. The Purple, Led Zeppelin кебек группаларны бик яратып тыңлыйм. Дөрес, менә мин игътибар иттем, менә The Purple-ның Арганда уйнаучы Джон Лорд деген бер бик сәләтле музыкант бар иде. Соңрак ул инде вафат. Соңрак тормышының ахырында ул классик музыкага килде. Мәсәлән, ул менә рок музыкадан алар классикага килдиләр. Бик күп менә шушы зур музыкантлар, Пол Маккартни да, мәсәлән, Битлзда уйнаган Пол Маккартни да бит, мәсәлән, симфониялар яза, симфоник музыка яза. Менә мин дә шулай трансформация кичерәм. Бик яратып рок музыканы тыңлыйм, бүгенге көнгә кадәр бик яратып мин тыңлыйм. Шундай ниндидер альтернатив музыкаларында, хәтта металл музыка, ниндей бик хәзерге мин мәсәлән хатыным аларны җинесеми, ләкин мин кайвакытта менә тыңларга яратам. Бүген халыкара кызлар көне. Алмаз, сине дә котлыйм. Ике кыз әтисе булу нинди зур бәхет бит ул. Ай, рәхмәт яусын. Алар мине эшәү әле дип әйтте. Хатында санасаң була. Син дә тәбрик итәм. Гомумән дөньяда кызларга кагылышы булган барлык әтиәниләрдә чын күңелдән тәбрик итәбез. Бүген көн бәйрәмнәргә бик бай булып чыкты. Менә мәсәлән, мунча кирергә яратучылар көне икән. Көзге һаваны сулау көне, тазаруга каршы көн, пицца пешерүчеләр көне, гәрчә бер-берсенә катма каршы килсәләр дә, һәм агач утырту көне икән. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Нинди генә көн булмасын, ул бәрәкәтле булсын дигән теләктә тапшыруыбызның икенчелешен башлыйбыз.
Bizden yaş şaktағы bala çakta tiyeni yürgeç indi alarının eybirlerini de saklarga buldu. Сара апа Вәлиуллина истәлегенә багышланган Шүпрәле районы Яңа Ишле авылында урнашкан музей белән танышырбыз. Яшәү дәүрендә ул 400ләп җыр яза, 18 спектакльгә музыка иҗат итә. Милли музыкада яңа жанрлар, танго, фокстрот, блюзларны ача. Татар композиторы, җырчы, актриса Сара Садыкова исемен йөрткән урамга юл алырбыз. Кызыл дөнья сәхифәсендә Азияның көньяк-көн чыгышы илә Лаос республикасына барырбыз. Бүген монда Будданың җиргә әйләнеп кайту көнен билгеләп үтәләр. Бүген Казанда 2168 урам бар һәм әлеге сан елдан-ел арта бара. Субханалла. Шәһәребезнең иң зур урамы ул декабристлар урамы. Иң матур урыны ул әлбәттә инде Камал театры буйлары, Иске Татар бистәсе, шулай битләйсен? Шул Иске Татар бистәсендә йөргәннән соң Сара Садыкова урамы буйлап үтә аласыз. Әлеге урамда яңа заманча йортлар белән берләтен тарихи йортлар да байтак. Әлеге урамның тарихы һәм бүгенгесе хакында Лилия Гыйззәтуллина сөйләр. Яшәү дәүрендә ул 400ләп җыр яза, 18 спектакльгә музыка иҗат итә. Милли музыкада яңа жанрлар, танго, фокстрот, блюзларны ача. Булар барысы татар композиторы, җырчы, актриса Сара Садыкова турында. Әлеге урам аның исемен йөртә. Татар халкының беренче профессиональ хатын-кыз композиторы, талантлы актриса, җырчы Сара Садыкова 1903 елның 1 ноябрендә Казанда туа. Башлангыч белемне Фатиха Аитова мәктәбендә ала. 1921 елда педагогика техникумына укырга керә. Шул елларда ук тамашачының күңелен яулый. Талантлы кыз композитор Солтан Хабаши тәкъдиме белән Мәскәүдә консерватория каршындагы техникумга укырга керә. 1924 елда театрның сәнгать җитәкчесе һәм баш режиссеры Газиз Айдарский белән гаилә кора. 1930-34 елларда Казанның Академия театрында, 1938-48 елларда Татар опера балет театрында эшли. Халкыбыз аны яратып, үз итеп калфаклы сандугач дип атай. Казанның Нариман урамының яртысына 2006 елда Сара Садыкова исеме бирелә. Татарстан урамыннан башланып, Вахитов мәйданына таба сузыла. Габдулла Тукай урамы белән киселештә тәмамлана. Бу урамда урнашкан берничә тарихи объект белән танышыйк. Борнай мәчетенең 200 еллык тарихы бар. 1799 елда сәүдәгәр Салих Мустафин Апанай мәдрәсәсе укучылары өчен агач мәчет төзетә. Ул яна һәм 1872 елда Туку фабрикалары хуҗасы Садык Борнаев яңа мәчет төзетә. Әлеге йорт сәүдәгәр Габдрахим Залишевныкы. Ул тулы бер комплексның бер өлеше генә. Залишев бик бай кеше була. Мәсәлән, биредә ул 2 катлы кибет тоткан. Һәм әлеге кибеттән кергән керемне бары тик Борнай мәчетен яшәтү өчен генә тотуы билгеле. Әлеге йорт 1871 елда архитектор Петр Романов проекты буенча төзелә. Берничә дистә елдан соң аны сәүдәгәр Халиулла Галиев сатып ала. Бүген монда Казанның финанс, икътисад һәм мәгълүмат институты урнашкан. Зәңгәр мәчет татар архитектурасы үрнәгендә төзелгән мөһим объект. Исеме диварларының төсеннән барлыкка килгән. Республика күләмендәге мәдәни мирас объекты. Хәзер Сара Садыкова һәм Нариман исемнәрен йөрткән элеккеге Зурмишан урамында Иске Татар бистәсенең иң фәкыйрь кешеләре яшәгән. 1778 елда алар агач мәчет төзегәннәр. 1819 елда яңа таш мәчет күтәрткәннәр. Төзелешкә акчаны сәүдәгәр Әхмәт Аитов Заманов булып биргән. Күзләр моңсу димә миңа. Көз һәр кешенең күңелендә төрле хисләр уята. Кемдер алтын сары төскә күмелгән бу вакытка ихлас сөенә, бу айларда үзенә илһам, көч ала. Кемдер күзләрдә сагышка бирелә, хатирәләр дөньясына чума. Ничек кенә булмасын, бу ел фасылы һәр кешенең күңелендә үз урынын таба. Кызгы урманда, паркларда йөрү көч бирә. Кыз төсләре белән хозурланып алыйк.
Кышларда да кіші язмышлары, шит жерлерге кетіп барышлары. Кышлар турында, шит жерлерге кетуші кышлар турында сөйләшер үшін студиябызга орнитолог чакырдык. Студиябыздың қонағы Айзат Басыров, хайырлы күн. Саумысыз, хош келдіңіз. Айзат әфәнді, Татарстанда нинди кышлар туған якларына кері кете, яки ниндилері қола, бірінші түрлерін сана бүтсек еді. Бізге таныш болғандарын. Татарстан Республикасында 300-ге яқын түрлі қыш яшей. Хам шуның 70-ге яқыны қыш күні дә көрге бола. 230 демек келіп кетушілер. Әйтірге керек, хам мұнда бетінде қыш күні. Біз мәселен жай күні нинди құшлар тауышы іштәбіз. Қоя барсақ та құшлар сайры бетінде. Қыш күні біз қарға тауышы іштәбіз дә, шул сайысқан тауышы іштәбіз инде. Хам нәрсә күрәбіз инде біз? Шеп-шеп күрәбіз, күгәршен күрәбіз, писнәкләр күрәбіз, туқраннар күрәгә була инде. Қалғаннары инде сирәк очрый торган құшлар, алары кешедән ерактарак, урманнарда, шуңа біз аларны бик күрмибез инде. Әмне жылы якка кеткен кышлар, алар ни өчен анда гына калмый? Кирәйләнеп кайта. Нигә кирәк менә бу күчеп йөрүләр дип әйтте. Барып чыкса, алар бердә кайтып тормаслар иде. Алар мәсәлән шул кыр үрдәкләре игътибар итсәгез, алар безнең Казанда битендә елдан-ел күбрәк кала башладылар. Алар бит өшеп китергә тиешле кышлар, алар мәсәлән монда калуны кулайрак күрәләр. Һәм башка кышларда бәлки булдыра алсалар, шулай калган булырлар иде. Анда бит инде килеп җылы якка килеп төштеңдә сиңа бит инде әзерләп куйдылар түгел бит әле анда. Анда җылы якның үзләренең кышлары бар. Анда аларның конкуренция дигән әйбер бар бит инде. Алар белән конкурент итер өчен көчлерәк булырга кирәк дип әйтим инде. Монда алар безнең шартларга яраклашкан инде. Монда яшәү алар өчен кулайлырак. Кыш көне инде мәҗбүри рәвештә очып китәләр алар. Димәк, безгә җәйләргә кайткан кышлар аларга бездә рәхәтрәк булып чыга дигән сүзме бу? Рәхәтрәк дип әйтсәк тә була инде. Алар өчен бездәге шартлар күбрәк. Шул ук үсемлекләре дә кулай дип әйтим инде. Бөҗәкләре дә туры килгән. Аларга уя ясар өчен урыннар да кирәк бит әле. Дөрес агачы кирәк дигәндә, дөрес урыны кирәк. Алар бездә кулайрак. Анда бит инде алар үзләрен генә карый алалар мәсәлән. Монда бит инде уяда ясарга кирәк. Балаларын да үстерергә кирәк. Монда мәшәкатьләре күбрәк дип әйтим инде. Китәр алдыннан алар әзерләнәләрме? Әзерләнәләр дигәннән аерым утырып әзерләмиләр бит инде. Аларның менә шул җәй буе ашаулары, балаларын үстерүләре, энергия туплаулары шул юлга бер әзерлек булып тора бит инде үзенә күрә. Һәм дә ки өшеп китер алдыннан алар группларга җыела башлыйлар һәм зур булмаган анда-монда өшеп йөри башлыйлар. Шул булачак алга таба зур очышка әзерләнәләр дип әйтергә кирәк инде. Менә шул зур очыш, ягъни миграция вакытында алар якынча күпме юл уза? 5 километр, 50-500 миллион. Меңәрләгән километрга җыела бит инде аларның очыш вакытлары, ләкин ул 1000 километрны алар теге самолет кебек утырлар да очып киттеләр, бер көндә очылар түгел. Әкренәп, мәсәлән, төрле кышларның төрле стратегиялары бар инде. Кайбер кышлар, мәсәлән, ваграк кышлар, алар көндә әзәзләп очалар. Кайбер эрерәк кышлар инде, мәсәлән, алар бер көндә 100-150 километр очалар да, анда берәр атна ашыйлар, көч җыялар һәм алга таба тагын очып китәләр инде. Әмма очыш вакытында нинди булса каршылыклар барлыкка килергә мөмкинме? Проблемалары килеп чыгамы аларның? Каршылыклар дигәннән анда чынлап та каршылыклар булырга мөмкин, чөнки мәсәлән безнең җил тегермәннәре булмаса да электр станциялары бар бит инде. Аларның пропеллерлары әйләнә, шулар белән очрашырга мөмкиннәр алар очып барганда. Электр линиялары бар һәм зурлы бик хәзер небоскреплар дибез һәм сотовый связьнең ниләре бар бит инде менә баганалары булсын инде. Шулар белән бәрелергә мөмкиннәр. Тагын һава торышы шартлары үзгәреп куярга мөмкин, туман булырга мөмкин, яңгыр булырга мөмкин, кар булырга мөмкин дигәндәй. Һәм аларның мәсәлән су кышлары очып каядыр туктыйлар бит инде алар. Ул тозлы күл булырга мөмкин. Нефт белән пешеранган күл булырга мөмкин. Шуңа аучылар бар моңа карата. Һәм инде шул очып барган вакыттагы кышларга гына аулый торган ерткычлар да бар бит әле. Һәм инде алҗанып очып төшкән кышны җирдә дә бит әле башка ерткычлар да көтеп торырга мөмкин. Алар бик җиңел табыш була инде. Хәзер темага кагылмаган сорау. Ни өчен ата кышлар күп очракта аналарга караганда матуррак? Әлеге сорауга җавапны сез, хөрмәтле тамашачылар, ТНВ телеканалының социаль челтәрләрендә таба алачаксыз. Без әлеге кунагыбыз орнитолог Айзат Басыров белән саубулашабыз. Эшегездә уңышлар сезгә, шулай ук кышлар кебек ышкалап безгә кунакка килеп итә торган булыгыз. Көннәрегез хәерле генә үтсен. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без тапшыруыбызны дәвам иттерәбез.
Сара Вәлиуллина Чүпрәле районы Яңа Ишле авылында күп балалы гаиләдә дөньяга килә. Тормыш юлы хезмәт белән үтә. Балалар бакчасында да эшли. Сугыш чорында әтисе фронтка китсә, ул вербовка буенча окоп казырга озатыла. Шактый гына авырлыклар күрергә туры килә. Алай да кыз бала авылына кайта. Бар гомерен туган җирендә үткәрә ул. Авылны икегә бүлүче карлы елга суага. Елга кичкенә булса да, язын-көзен шактый гына уңайсызлыклар тудыра торган була. Күпер салдыру Сара апаның зур хыялы була. 9-нчы дистәсен ваклаган вакытта үз пенсия акчасына бу хыялын тормышка ашыра. Менә Карлы елгасы ул бик тирән. Без анда элегендә таябыз, батабыз, бик авыр иде ергә. Шуңа күрә әни гомер буе инде уйлап яшәгән. Ничек икән бу әнигә сукмак салдырымынмы, күпер салдырымын дип уйлаган. Ул безгә дә әйтмәде, үзенең акчасын җыйганда безгә әйтте инде. Кызлар да сез нәрсә уйлыйсыз ди? 100 мең акча җыйдым ди. Әгәр мин аны менә шушы күпергә бирсәм, сез риза булырсызмы ди. Без бөтенебез риза булдык. Әни бир теләдең икән дип. Минем үлемне дә шул Ирак yollardan alıp barırlar diye. Hatta bir de üzüm ülgünçe şul akçanı biribdir. Mında küpürsa anansın ol küperinin открытиясы buldu. Mında rayondan kildiler. Yani bizim ziratında da var. Anın muzeyine birdik. O bizim respublika boyunca birinci urun aldı. Благотворительность boyunca. Сара апа Вәлиуллина Татарстан президенты кулыннан рәхмәт хаты алган кеше. Бар яктан килгән уңган ханым булган. Без аның Чүпрәле районындагы музее белән танышкан идек инде. Ул 9 бала үстереп, 4 баласын җир куенына озаткан ана. Балалар бакчасында эшли. Өендә дә һәр вакыт тәртип була аның. Балаларын җәмгыятькә файдалы шәхесләр итеп тәрбияләп, туганнары эчендә җан атып торучы герой ана ул. Bizning yaş çaqdagi bola chaqda tiyani yurgach endi ularning aybirlarini biz saqlarga bo'ldi. Mana bu biz üskendagi железный kravatlar, endi temir kravatlar biz onda yo'qlab üstek, shunga ko'ra u saqlana bizning birinchigina bo'lsa da, anarsan chigularini bizning 1952 yilda izlayib apamiz, bir qata chigarga yarataydi. Biz onun sındıqda bütün çikkenlerin sakladı, alar saklandılar. Elgari kim kiyovga kite, o çigir biledi şu mündetişlerini, silgilerini. Əminə bu bizim əninin kiyovga kilgen sındığı. Əminə bunda bizim əninin may kibili tırgan kibilisi. Mənə bunda koymaklı salasında biz bunda may kibiliydik. Mənə o əli də işli. Əninin may kibilisi. İsterle basıran kişi bitinde may kibilisi. Mənə bu orundakları biz saklıyoruz. Mənə yavuk koyarız. Mənə görəsiz bu babayla üzüyasının orundağı. Bu bölmede indi bizim etinin iş kralları desen değeri. Mənə elgari bizim de nelerde krekler bilen berengiler kazıydık. Şol berengiler. Mənə bu abinin Germaniyada sözlük etti, soldattan etken kayıtkan üzünün nersesi. Şimadanı, o şimadanda indi padaraklar bilen indi. Ənetigində əninin ipi salatırgan neleri, kolayları. Bunda əninin kinzelesi. Anarsan elgari bitinde apalar alı yaştagilerinde. Apağa bizim 75 yaş. Alar Kiyev'e gitkende etilerinde sındıklar alıp birlenen minalarının Kiyev'e hazırmında işleye katırdılar. İlk apanın Kiyev'e gitkendeki sındıkları. Elgari kuvaşına değerler idi bizde. Kamır basalar, ipi basalar idi. Etinin bağ, şunda evirlerin dibinde. Eşkaralar, mene küresiz mi? Elgari sarayga şuşalan pişkileri bulsun, ilgili kuyalar idi uydu vakitta. Биредә Чүпрәле музейының филиалы дисәк тә ялгышмабыз. Монда Сара апа белән Гомәр абыйның гомер иткән чырларына кайтасың. Биредә көн күрер җиһазлары, балаларның кул эшләнмәләрен күрәсең. Аларны бар туганнары, якыннары кайткан саен күрә, куллана ала. Белгечләр фикеренчә сентябрь айында әбиләр бар иде, шуагы булмады. Октябрьдә көтәбез. Bilsəmisiz bu asnada hava tırışı bilən sizni men irkə tanıştıram. Yandex Pagoda məlumatı boyunca künyak künçığışda bugülmə bağlı ağızlığı əlbəttə bulutlu urunu bilən yağmur 10 gradus жылы. Tünyak künçığışda tübən kamı yarışallı Alabuğada sürən gün temperaturu 13 gradus. Tünyakda Axtanış Agırcı Mendeleyevskida bulutlu жылылıq 12 gradus. Tünyak Günbatışda Arşa Kokmara Boltaşda yağım düşümler kötülmü temperaturu 13 gradus жылы. Künyak Günbatışda Bulgarboy Şüpreldə urunu bilən yağmur 12 gradus'a kadar жылыda.
Шиста Нурлатма Бадышта яуым төшімлері көтілмей, 13 градус жылым. Олдағы күнлерді синоптик хәл үзгәрмей. Мәркәзібіз Қозанда бұлытлы яңғыр яушақ, температуры күндіз 12-14 градус жылым. Жел күн батыштан орташа тезлікте. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 759 мм тәшкіл еті. Хауаның шауыштырмашы адымлылығы 82%. Жерінің магнит қырыттыныш. Хауа тұрыштырында әлігі шулар еді, біздің каналда қалығыз. Тоғызынчы дистәсін вақлағанда Сарапа Вәлиулина ауыла аша узушы елғаға күпір салдыра. Бұл қиялын ол пенсия ақшасын жиып тұрмышқа ашыра. Аның бұл изгілігін ауыл халқы мәңгі ұнытмас. Қызғаныш бүгін Сарапа арабызда инде юқ. Шүпрәлі районы яңа Ишле ауылында яшәгән йұрттың балалары әтиян исінің түсі етіп сақлай. Аның музей йұртында дине саттарығы болып қайтты. Сарапа білен біз инде таныша баштаған едік, қазір давам едік. Tarixini yazmıyorlar köklerden, tarixini yazarlar tuğan yerlerden deyip. Şuna göre tuğan yerlerini, tuğan yurtunu anlatırga yaramay. Hazırgısı vakitte bu yalğız, tırıcı kişi bizi yok. Şolay bolsa da Әтияненің әйткен сүзләрін biz тыңларга тырыштык. Алар ikisi de участник войны булганга күрә 9 майга biz һәр ел җыелабыз. Әтинең әйткән сүзләрен biz тыңларга тырышабыз, һәр ел җыелабыз. 9 май безнең өчен инде Ишле җирендә киябез, киленебез барыбыз да монда кайтабыз. Аннан соң туган йорт, туган нигез дибез biz инде әти безгә әйтеп калдырды. Йортыма кеше кертмәгез, йортны ташламагыз дип. Шуңа күрә аларның әйткән сүзләрен хуплап, biz bu йортны карап, җайлап, һәр вакыт туганнар белән очрашып, шул йортны biz үзебезгә теп йорт иттереп билгеләп, кызлар гына булсак та барыбыз biz шунда җыелабыз. Әтияненең бакчасын бетермибез, аннан соң менә иләрен карап торабыз. Без дөньяда булган вакытта без әле бу җирләрне ташларга җыенмыйбыз. Гомәр абыйның нигезе авыл башында булган, аннан күчеп яңа йорт салганнар. Хәзер инде бу нигез музей ял итү урыны булып үзенә җәлеп итеп тора. Авыл башындагы нигездә исә әтиләре Гомәргә багышланган парк төзегәннәр. Анда хәтта шәҗәрәләрен күрергә мөмкин. Монда Аганәй дип йөрткән әбиләренең кыелары, аннан ерак түгел Вәлиулла бабалары исемен йөртүче чишмә дә бар. Менә бу фотография әнинең сугыш вакытында төшкән фотографиясе. Ул фотографияны инде без сакладык. Менә бу инде аларның олыгайгач, картайгач төшкән әтияненең бергәләп төшкән фотографиясе. Әнәсе тигесе әни. Аннан соң безнең бит инде әтинең абыйсы сугышта, Ульяновскның танковый училищесында укыган вакытта соңгы елында 25 июньдә диплом аласы егет, 22 июньдә 1941 елда сугыш башланганда абыйны инде дипломын кулына ала алмыйча 22 июньдә сугыш чыккач аны сугышка беренче көннән үк алалар. Ул абый безнең 1944 елның 20 ноябрендә генә халак була. Шуңа күрә аның бит инде өйләнмәгән баласы юк. Ул безнең йортта безнең туганыбыз булып яши. Без аның фотографиясын үзебезнең менә стенкаларыбызда саклыйбыз. Ул безнең өчен тынычлык яулаган абый. Искә алу ата-ана рухына дуа булып бирешсен иде. Biz Сарапаныкі 9 бала, біздің әненеке 11 бала. Шол 2 иядан, 4 туғаннан 22 бала. Самый көплісіне Сарапаныкі, біздің әне біздікі 11. Аллаға шекер, біз мәңгі бірге яшәдік. Әлемтәләрін вообще чыққанымыз жоқ, her vakit связда тұрабыз. Біздің әби бик дәртлі еді. Яшәргә бик яратучы хатын иде. Кайгыга бердә бирелешмәде ул. Кайгылары булса ул шигырь чыгара иде. Ул җырлый иде. Безнең әби дәртле булганга күрә, аның балалары да бик дәртле булып үсте. Туганнарын һәр вакыт каршы алды. Әти аны бик хөрмәтләп яшәде шуңа күрә. Алар матур гаилә булып, балаларга тәрбия биреп, бик матур яшәп безне үстерделәр. Без аларга бик рәхмәтле. Гомәр абый белән Сара апа ачысын төшесен күрсәләр дә сыгылмаганнар. Сара апа сагыш басканда, койгы килгәндә кулына каләм алып шигырьләр яза торган булган. Үзләре якты күңелле, ярдәмчел булганга, балалары да бу яктылыкны синдерми, ыныкларының да гаилә традицияләрен дәвам итәчәгенә шик юк.
Бүгінердегіне республикабызда урманны сақлық деп аталған акциябыздың барлығы 595 гектар мейданда 2 миллионнан артық үсінті отыртылды. Субханалла, Татарстан бойынша акция 130 мейданда ұзды. Аңа 20 мыңнан артық кіші қошылды. Бұл республикабызда ұзған көркем акция еді. Әбіз сөзіне Гүлина Харрасовызға бирәсіміз келе, ол бізіне Лаос яқларын алып бар. Бірде ұздырылышы бик қызық бейрем білен таныштырыр. Гүлина, рахимет сөз сиңа. Сауадди, яғни хайырлы күн, хөрмәтле тамашачылар. Бұлай сәнләшуім очраклы түгел, чөнки бүген миллион филләр корольлеге Азияның көньяк көнчыгыш иле Лаос Халык Демократик Республикасына юл тотарбыз. Биредә бүген зур бәйрәм. Бон Ок Хансы, ягъни Будданың җиргә әйләнеп кайту көне билгеләп үтелә. 3 ай дәвамында буддизм динендәге монахлар васса тота. Бу безнеңчә ураза кебек. Әмма тыюлар ашау белән бәйле түгел. Бу очракта монахлар җәмгыятьтән читләшә 3 ай дәвамында үзләренең уйлары белән генә янәшә кала. Озак медитацияләр ясый. Кайбер васса тотучылар әлеге периодта шәһәр авылдан читкә китеп, урман тауларда яши. Ит хәмер эчемлекләр тәмәкедән баш тарта. Бүген монахлар янә үз гыйбадәтханәләренә кайта. Халык аларны төрле сыйлар, кием, сәдаха белән каршы ала. Вассаның 3 ай баруы очраклы түгел. Буддизм динендәге ураза чоры яңгыр сезоны белән бер вакытка туры килә икән. Уйларын тәртипкә салып, Худайга якынайган бу кешеләргә татлы бүләкләр, яңа киемнәр бүләк итү гадәте бар. Сәдаканы иртәнге гыйбадәттән соң махсус янчыкларга салып калдырырга мөмкин. Бу көнне Тәңригә барлык теләкләреңне әйтергә кирәк икән. Шунысы кызык, Лаос һәм Мьянмада Бон Ок Хансы, ягъни утлы фестивальне буддизм динен кабул иткәнче үк билгеләп үткәннәр икән. Әмма ул бераз икенчерәк булган Һиндстандагы Дивали бәйрәмен хәтерләткән. Дивали дигәннән бу индуизм бәйрәме быел 24 октябрьгә туры килә. Бон Ок Хансы белән Дивалиның уртак ягы ул ут фестивале үткәрүдер мөгаен. Бүген караңгы төшүгә Лаосның зур калалары буенча утлы парад үтәчәк. Ул гына түгел, шәһәрләр меңләгән утлы лампочкалар, иллюминациялар белән яктыртылачак. Күк йөзенә бер юлы миллионлаган кәгазь фонарьлар җибәреләчәк. Ә халык милли җырларын җырлап, балачактан яраткан көйләренә биячәк. Бу көнне кичен күршеләргә керү гадәте дә бар. Көтелмәгән кунакларга берсе дә үпкәләм икән, гадәте шул.
Әлеге мәдәнияттән ераграк булсам да, Бонг окупхансы бәйрәменең үзем өчен бер уңайягын таптым. Ул уйларыңны, борчуларыңны тәртипкә салыр вакыт җиткәндер. Бер көнгә генә булса да телефоннарны сүндереп, башны җилләтәсе иде. Бүгенгә менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Харел синең белән эшләү ошап китте. Иртәгә дә бергә эшлик. Сыңайда бергә эшлик. Тапшыруның ал хәбәрендә карыйк. Винни-Пухның туган көннән нәрсә бүләк итәм дисәң, һичшиксез бал алыгыз. Бүген әлеге ризыкны авыз итеп карасагыз, бик күркәм булачак. Әмма анда да кашыкны тутырып, зур итеп кабып. Бүген балалар гардеробы турында сөйләшеп китәбез. Һәм мин сезне берничә көзге образлар белән таныштырып китәсем килә. Гардеробны яңарту темасы замандаш сәхифәсенә дә күчәр. Аның бүгенге герое Элина Касымова күлмәк чалбарларны үз-үзенә тегә. Тукымасын әби сандыгыннан ала, фасонын элекеге бурда журналларынан күреп кабатлый. Теләгән яхшы теләкләрегез кабул булсын. Уй ниятләрегез чынга ашсын. Амин дип кушласы гына кала. Саулыгыбыз нык, яңалыклар яхшы, дөньялар тыныч, ә киләчәк тормышыбыз якты һәм матур булсын. Уңышлы көннәр теләп сезнең белән саулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Иртәгә күрüşкәнчә хәтлек. Әллә кайтып кына торыйсызмы?